Нишлейсің сен? Нендей тілде сөйлесесің сен? Hiç anlaşılmay. Acayip ayıp etti. Ni Tatarça түгіл, ni Rusça түгіл. Қызым, біз татар милләтінен. Туған тіліміз татар тілі. Кіші судан іші яшай алмаған кебек, тілсіз де яшай алмай. Тілі болған халық қына милләт бола ала. Жер шарында яшәгән барлык милләтләр дә үзләренең газиз туган телләренә багышлап кичәләр үткәрәләр, үз телләренә багышлап шигырьләр сөйлиләр, җырлыйлар. Туган тел иң матур, иң якын, иң газиз тел ул. Бу телдә безнең әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз сөйләшә. Бу залда утырган барлык кеше дә үз туган телендә сөйләшә. Матур яшибел, татарча да яшибел, русча да яшибел. Икесе де безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Татарчасы туган тел, безгә газиз булган тел, атаң, анаң, әби, бабаң, син сөя торган тел. Бу телдә рух байлыгын һәм йөрәк кыйнарлыгын җырлаган. Бу телдә безгә сөекле Тукай моңын. Шундагы ак майга ияләшкән күселәр. Мин шуны сакларга куштым ала песигә. Мияу-мияу пескәгем. Баш зинга шуанга майны саклап күселәр. Оясыннан чыгарган. Песи күргәч күселәр койрыкларын кыстылар. Йөрмәделәр чагышып, ярыкларга кыстылар. Мияу-мияу пескәгем. Kulak saldı sözüme, karaldan boşağaç süt birimin uzuna. Yeter bile, maygadın kırsam uzun akaydı. Yavuz pesi bir uzun, yok dildirgen akmayna. Miyav miyav pıskayım, hıyına çiğkensin. Saklaytırgan onu uzun aşağı gitkensin. И родной ты, и красивый ты. Мама, папа, благодаря. Мог я узнать күп нәрсәне син родной тел аркылы. Бу языкта коляскада мамам сказку көйләгән, а затем төннәр буенча бабуй рассказ сөйләгән. А потом ни сәбәптәндер рәткәнә рус язык. Якобы тик шушы телдә Аллам духовный азык.
йөрим төшне, һәр язганым шедевр, сөйләгән